30 март күні Туюмбет ауылында Башқұртстанның халық ядылсыһы Салат Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты Зәйнәп Абдулла кызы Бейишева исемендәге район әдәби премияһын тапшыру сараһы булып үтте. Сара Әдибәнең йорт музейы алдындағы бюсына сәскәләр халудан башланды. Артабан йорт музейында кунактарга экскурсия оештырылды. Тантаналы өлеш тамашалар залында үтте. Музейда лауреаттарға Әдибәнең ижадын, тормыш юлын, булмышын яктырткан фотоһүрәттәр, тарихи кумарткалар күрһәтелде. Юла буенса улар үзләренең тәэсираттарын, теләктәрен урындагы хәтер дәфтәренә теркәп калдырдылар. Әйтергә кәрәк, бу елгы лауреаттар рәтенә безнең ветеран коллегабыз, журналистика хакалы Шәһид Худайбердин исемендәге район журналистлар премия лауреаты Роберт Агай Субханғолов, үз эшмәкәр шагыйрә, 7 үзнәшер китап авторы, телестудияның якын дусы Зөлфия Ниязбек кызы Хайбуллина һәм Башкортстандың атказанган мәдәният хезмәткәре, район мәдәният һарайы методисты, йырсы Мәдинә Миннебулат кызы Рәхмәтуллина индерелде. Электән инде мына нисә елдар мин Зәйнәп апай Бейишеваның шигырына язылган «Кайтыр инем» дигән йырын бик яратып башкарам. Бұл йырды инде мин район күләмендә генә түгел, хәзер республика күләмендә лә сыгардым. Ул Юлдаш радиоһында яңгырай. Уның ижадына килгәндә мин Зәйнәп апайның ижадын бәләкәйдән укып үстем. Миңа бик якын аның ижады. Ошо районыбыздың мәртәбәле премияһына лайыклы булуында минең мәдәният итәкчеләре бик аларга зур рәхмәт, район итәкчеләренә зур рәхмәт. Алар минең ижадымды баһалап, шундый лайыклы урынга сыгаруларына, аларга исәнлек, һаулык, ижади эштәр, матур эштәр, уңышлы эшләүләрен теләйем һәм барыһына ла исәнлек, һаулык теләйем. Тантана барышында Зәйнәп Бейишева үзләренә ижад ителгән йырдар, уның тормыш юлын яктырткан хәтерләмәләр яңгыраны. Менә быел Зәйнәп Бейишева исемендәге премия лауреаты булдым инде. Аңа зур рәхмәт. Авылдашларыма, шуннан дусларыма рәхмәт зур итеп
Менә мин мәктәптә 37 ел эшләдем. Шул эшләгән вакытта Зәйнәп Биешеваның Миләш дигән җырын балалар белән җырлый торган идек. Менә бик яратып шул Миләш җырын бүген дә ишеттем. Шуннан аның китапларын үзем читкә барганда аның китапларын алып кайта идем. Һәр вакыт әле аның китаплары үземнең үй библиотекасында бар. Шуннан мине зурлаганнар өчен рәхмәт зур итеп. Киләһе елда ушу изге урында тагы осрашып, яңа лауреаттар исемлеген барларга һөйләште кунактар. Зәйнәп Биешева исемендәге премия алып, зур кисерешләре, шатлыктар кисерелде. Премия биргәндәре өчен иң беренче үземнең коллективтарыма, телестудияда эшләүче егетләремә, кызларыма һәм Моралы мәгазинда эшләүче коллективтарыма зур рәхмәт теләмен. Район хакимиятенә. Билдәле ул премия нимә ул? Ул хезмәтеңне баһалау дигән. Баһалай белергә, димәк, әйбәт, зур рәхмәт.